Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Biz Allah subhanahu wa ta'ala'ны barcha биргән нигъмәтләре өчен аны мактыйбыз, улуглыйбыз, данлыйбыз. Һәм шулай ук Аллаһы Ta'аләгә якыная торган юлларны күрсәткән, җәннәт юлын безгә бәян кылган һәм Аллаһы Ta'ala кабул кыла торган гыйбадәтләр кылу усулларын күрсәткән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә түребездән чыккан салават шәрифләр булып ирешсә иде. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһы Ta'ala безгә шушы дөньяда ничек яшәргә кирәклеген, нәрсәләрдән тыелырга, ерак булырга кирәк һәм аның каршысы инде нәрсәләрне тырышып үтәргә кирәк һәм гомумән ничек җәннәткә эләгергә кирәк, барысын да бәян кылган, тормышыбызның төп кагыйдәләре тупланган Коръәни Кәримне иңдерде. Һәм мусульман кешесе Аллаһка ышанам дигән һәм бу дөньядан киткәннән соң кыямәт көне бар дип, һәр гамәлебезгә хисап кылыначагына һичшиксез ышанган кеше, ул шушы илаһи китапны, Коръәни Кәримне укып, фикерләп яшәргә бурычлы. Чөнки шушы китапны, Коръәни Кәримне дөрес итеп укып һәм мәгънәләренә төшенеп кенә бәхетле булып була, җәннәтле булып була. Шуңа да без омтылыйк шушы могҗизалы китапны өйрәнергә, аның белән гамәл кылырга. Һәм шуңа да менә бу насихат, вагаз диек инде, шушы китапка игътибарлы булыр өчен һәм Коръәнне укырга өйрәнүнең кирәклеге һәм фазиләте турында сөйләп китәсе килде. Чөнки кайбер кешеләр мин Аллаһка ышанам ди, хәтта намазга да басам, ләкин ничә еллар әле омтылмый шушы Коръән хәрефләрен танырга, укырга, фикерләргә. Бу бик зур кимчелек. Моны инде үз өстебездә эшләп төзәтергә кирәк. Әлхәмдүлиллаһ, хәзер менә барлык мөмкинчелекләр дә бар. Гарәп хәрефләрен өйрәнеп, шу Коръән хәрефләрен танырга өйрәнергә. Әлхәмдүлиллаһ, мәчет, мәдрәсәләр бар һәрбер авылда, районда, шәһәрдә. Анда бар мугаллимнәр, хәзрәтләр. Алар һәрберсе инде күпчелеге диек инде хәреф танырга өйрәтә ала. Әгәр дә анда йөрергә мөмкинчелек юк икән, интернет челтәрләрендә без татарча, русча дәресләр таба алабыз. Шушы гарәп хәрефләрен танырга өйрәткән, Коръәннең дөрес итеп укырга өйрәткән кагыйдәләрне бәян кыла торган. Без дә менә тырышыйк шушы Коръәнне укырга, мәгънәләренә төшенергә. Һәм без инде кайбер дәлилләр диек, Коръән аятләре, хәдисләр алып китербез шушы дәресебездә. Ни өчен соң Коръәнне укырга өйрәнергә кирәк, аның кайбер фазиләтләрен. Иң беренче менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә әйтә, Фатир сүрәсенең 29-30 аятләрендә, менә бу изгелекләр кылу, Коръән уку, намазлар уку, садакалар бирү улды Аллаһ белән бергә теге уңышсызлыксыз, банкротсызлык сәүдә кылу белән бер ди. Чөнки бит сәүдә кылганда сатып алалар, саталар, күпмедер керем керә, шулай бит инде. Һәм менә бу изгелекләр кылуда да ахирәткә бер әҗер савап туплау ди. Үзенә күрә бер Аллаһ белән сәүдә кылу мисалында ди. Менә бу Фатир сүрәсендә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина ятлуна китабаллаһи ва ҡамус-ссалата ва анфaqu мимма разaqнahum сирран ва аланиятан ярджуна тиджарatan лан табур лiyuwaffiyahum ujurahum ва язидуhum мин фадлихи иннаху ғафурун шакур ди. Иннаху ғафурун шакур ди. Нәрсә ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ди? Дөреслектә ди, Аллаһның китабын укучылар ди, ягъни Коръәни Кәримне, безнең бүгенге темага кагылган дәлил инде бу, шулаймы? Дөреслектә ди, кем ди Аллаһның китабын укый ди? Һәм 5 вакыт намаз укучылар ди. Һәм өченче төр кемнәр инде? Садака бирүчеләр. Без аларның ризыкландырган нәрсәләрдән яшерен яки ачык сарыф итеп Аллаһ юлында биргән садакаларын ди, аларды Аллаһ белән
сәүдә иткән кебек булырлар ди. Һәм ди, менә бу сәүдәгә ди бернинди зарар да килмәячәк ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы аятында әйтә, шушы кылынган саваплар ди җыелып барып ди, тупланып барып инде ахирәт көнендә, кыямәт көндә күрәчәкбез, һәм отышсыз сәүдә кебек булыр ди. Һәм әле шуңа өстәп 30-нчы аятта нәрсәдер? Ул ди Аллаһ Тәгалә ди аларга әҗерләрен тутырып камил рәвештә бирер ди. Һәм һичшиксез ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде гафу итүче, савап бирүче ди. Менә бу аят инде аңлатыла, әгәр дә без Коръән укысак, намазларыбызны укып барсак, садакалар бирсәк, менә бу отышсызлык керемдә булырбыз. Менә сәүдә кылганда бит куркабыз бит, шулай бит. Эшебез бармаса дип акча югалтырбыз, банкротлыкка чыгарбыз дип инде. Отышсызлык бар, монда риск бар. Менә без намазлар укып, Коръәннәр укып, садакалар бирсәк, монда бернинди отышсызлык юк. Иллә дә мәгәр, әгәр дә ул ихлассыз кеше өчен инде анда рия белән күңелгән, шундый эшкерсез күңел белән эшләнгән булса, бу булырга мөмкин, отышсызлык. Ләкин ихлас күңелне Аллаһка якынайм, җәннәткә керәм дип шушы гыйбадәтләрне үтәшәк, һичшиксез инде мондай отышсызлык булмаячак. Һәм Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари җыентыгында килә торган хәдистә әйтте, менә бу Коръәнне укырга өйрәтүче, мәгънәләренә төшенергә өйрәтүче һәм шулай ук өйрәнүче ди, дөнья йөзендә иң хәерле кешеләрнең берсе ди. Хайрукум ман тәалләмәл Коръән ва алламаһ ди. Сезнең ди барлык кешеләр арасыннан да иң хәерлегез ди, Коръәнне өйрәнүче яки һәм аны өйрәтүче ди. Ягъни укытучы белән шәкерт. Кемдер менә мәдрәсәдәме, мәчеттәме өйрәтә икән, һәм шулай шушы килеп устаздан, муаллимнән дигән укытучыдан шушы гыйлемне ала икән инде, бу иң хәерле кеше ди. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен өйрәнә. Чөнки ул белә, нәрсә ул яхшы, нәрсә ул яман, шушы Аллаһның изге китабын укып. Һәм ул белә Аллаһ Тәгаләнең хәлален һәм харамын. Шуның белән ул җәмгыятькә файда китерә, кешеләргә зыян салмый. Шуңа күрә менә бу иң хәерле кешеләрнең берсе булып тора. Менә бу инде безне этәрергә тиеш шушы хәерле кешеләр төркеменнән булырга. Без бит һәр вакытта да кешенең фитрасы шундый, холкы дигәндә сыйфаты, ул хәерле, яхшы кешеләр рәтеннән булырга ярата. Аерылып торырга ярата. Теге чиратта торганда чиратсыз кирип китсә инде үзен зур нигә саный, бер мәҗлескә килдик, алан бөтенсе инде сый-хөрмәт белән каршы алып, аерым урыннарга утырса, кешенең инде дәрәҗәсе күтәрелеп китә. Ярата, холкына шулай. Уңай, рәхәт аңа. Ләкин омтылырга кирәк кеше арасында түгел, менә бигрәк тә Аллаһ арасында хәерле кеше булырга. Аннары Аллаһ Тәгалә киләчәк кеше арасында да син ихтирамга лаеклы кеше итеп куячак. Шуңа күрә менә без шушы Коръәннең хәрефләрен танырга өйрәнсәк, тәрҗемәләрен укып өйрәнергә тырышсак, без иң хәерле кешеләр төркеменнән булачакбыз. Һәм шулай ук Коръәнне укып фикерләгән кешене Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям икенче шулай Бухари Муслим җыентыгында килә торган хәдистә әйтте. Шундый матур сыйфатлар белән сыйфатлады. Мәсәлул муъмини аллази яқрау аль-Куръан, мәсәлу утрунҗа рихуха тайиб ва таъмуһу тайиб ди. Коръән укучы ди, мөмин кеше ди. Менә баллы утрунҗа дигән баллы лимон диләр инде, апельсин белән дә чагыштырсак була инде, икенче төрле цитрон, менә шундый җимеш мисалында ди. Аның исе дә тәмле, хуш исле. Һәм шулай ук тәме дә шундый тәмле, менә баллы без ярата торган ди. Менә шушындый җимешкә тиң ди, мөмин кешесе. Исе дә хуш исле, тәмле. Һәм җимешнең үзе дә тәмле ди. Мөмин кешесе дә Коръән укыган, менә шушындый җимеш мисалында ди. Ва мәсәлул муъмин аллази ла яқрау аль-Куръан камәсәли тамр ла риха лаха ва таъмуһа хулвун ди. Һәм шулай ук ди, Коръән укымаучы мөмин мусульман ди, Коръән укымый. Беренчесе бит Коръәнне укый, фикерли, шулай бит. Икенче төрө ди, Коръән укымаучы мөмин мусульман ди, хөрмә мисалында булыр ди. Хөрмәнең бит инде исе юк,
тәме баллы ди, татлы ди. Һәм мәсәлул мунафиқ ди, аллази яқрау ал-Qur'ан, кәмәсәл райхан, ва райхуха таййиб, ва таъмуха мур ди. Qur'an укучы мунафиқ 200 кеше ди. Ул ди менә райхан чәчәге кебек булдыр, базилик кебек булыр ди. Мисалында булыр ди. Исе тәмле ди. Әмма тәме ди, аны менә кабып, ашап, сугырып карасын, ул бик әче ди. Qur'an укымаучы мунафиқ ди. Ва мәсәл мунафиқ аллази ла яқрау ал-Qur'ан ди. Кәмәсәл ханзала ди. Лайса лаха рихун ва таъмуха мур ди. Qur'an укымаучы мунафиқ ди. Ул ди менә бу ханзала инде ул без нигә тәрҗемә итсәк, татар теленә инде, рус теленә ди, калаквинт үсемлеге ди. Калаквинт ул кыргый кабакны әйтәләр инде. Ул арбуз, кабак шикелле түгәрәк ул. Ләкин аны ашап булмый, бик әче ул шундый. Һәм аннан инде теге дарулар ясыйлар инде. Эш китүдән анда шундый эш авыртуларыннан бик әче. Менә ул ди, шушы үсемлек мисалында булыр ди. Исе дә юк аның ди. Кабак аның бит бернинди исе юк, кыргый кабак ул эме. Әмма тәме ди бик әче ди. Һәм менә монда 4 сыйфат белән сыйфатланганы иң хәерлесе кем? Qur'anны укып фикерләгән кеше. Тәмне истә килеп тора. Һәм инде ашасаң бала да тәмле. Менә безгә дә шушы сыйфат белән сыйфатланыр Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Qur'anны укучылардан булып. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям икенче бер хадисендә уммәтен үтәрә шушы илаһи китапны укырга. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям ай сайын инде Qur'анны хатым кыла торган булган һәм сөннәт булып тора. Ай сайын бер тапкыр Qur'анны укып чыгу. Гарәпчә хәрефләр белән, кириллица белән түгел, бигрәк тә гарәпчә хәрефләр белән. Ни өчен гарәпчә хәрефләр белән уку иң фазиләтлесе, иң әҗрлесе, иң камиле? Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте Тирмизи җыентыгында килә торган хадистә: "Ман караа харфан мин китабиллаһи фалаху хасана" ди. Кемдә кем шушы Аллаһ китабын, Qur'ани Кәримне укый икән ди, аның бер хәрефе өчен ди, аңа бер изгелек языла ди. Бер игелекле гамәл ди. Ул бер игелекле, изгеле гамәл ди. Вал хасанату би'ашри амсалиха ди. Шушы изгелекле, игелекле гамәл ди, бер изгелек ди. Ул 10 савапка тапкырлана ди. لا أقول لم حرف وألف حرف ولم حرف وميم حرف دي. Һәм ди әйтмим ди алиф лам мим бер хәреф дип. Юк ди. Киресенчә алиф бер хәреф. Лам бер хәреф, мим бер хәреф ди. Менә без Qur'анны укыйбыз икән. Күпме әҗергә, менә бер бит кенә укысак, бер биттә бит ничә йөзләгән хәреф. Йөзләгән хәреф 10-га тапкырлана. Меңәрләгән савап җыябыз. Әйе, бу дөньяда без ул савапны күрмибез. Әмма дә ләкин бу дөньядан киткәч, кабергә кирип яткач, безгә инде бакчадагы бәрәңге, кабаклар, кишерләр дә кирәк түгел. Безгә анда зур-зур төзегән йортларыбызда, иномаркаларда берсе дә кирәк булмаячак. Менә кирәк булачак менә шушы укыган Qur'an саваплары, биргән садака саваплары, вакытында үтәлгән намазларыбыз кирәк булачак. Һәм менә бу мөмкиндә дә уйланырга кирәк безгә. Менә күпме кардәшләребез, яшьләре дә, картлары да кисәк кенә китеп бара. Атнага бер, айга бер булса да, менә бер белгән кешенең хәбәре килә безгә, бу дөньядан китте дигән. Һәм безгә уйланырга кирәк, безгә дә ул вакыт җитәчәк. Иртәме, соңмы? Яшь дип тә яшәп булмый, я юл фаҗигасында китәсең, я шушы вирусны эләктереп китәсең. Ә менә шушында кирип яткач кабергә, менә шушы инде саваплар кирәк булачак безгә. Шуңа күрә умтылыйк, шушы Qur'анны өйрәнергә, укырга, изгелекләр кылырга, намазга басырга. Һәм икенче Тәрмизи җыентыгында килә торган риваятта Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Иннал-лазина лайса фи җуфиһи шайъун минал Qur'ан кабайтил харб". Монсы инде Qur'анны әз генә булса да ятларга
этәрә торган хадис нәрсә диде? Дөреслектә ди, кемнең йөрәгендә, ягъни калбендә, күңелендә Коръәннең бер нәрсә дә юк икән, ул ташландык ишекелле булыр ди. Әгәр дә без Коръәннән бер нинди сүрәдә ятламадык икән, менә җимерек өйләр бар бит, ямьсез, шулай бит. Ул урамның бөтен ямен алып тора, кеше ул йортка карыйсы да килми, нинди керү анда, шулай бит. Ямьсез бит. Ә менә Коръәннән бер нәрсә дә белмәгән кеше ди, менә шушы хәерче җимерек йорт мисалында булыр ди. Бу этәргә тиеш менә минималь намаз укырга, Аллаһны зикр итәргә кирәкле булган сүрәләрне белү. Фатиха сүрәсе, Аятел Курси, Кул Хуаллах, Фалак, Нас, Кафирун, Каусар, Курайш, менә кичкенә генә сүрәләрне булса да безгә ятлап белергә кирәк шушы җимерек йорт мисалында булмаска. Һәм шушы сүрәләр әле безгә намаз укырга да кирәк. Мөселман кешесе бит инде кабергә ятачагын белә. Анда иң беренче безнең нәрсә соралачак? Ничә тонна бәрәңге үстердең? Ничә мең акча эшләдең? Ничә йорт төзедең? Берсе дә сорый алмаячак. Иң беренче сорый алачак без шушы намазыбыз өчен. Шушы намазны укыр өчен безгә шушы Коръән кирәк. Шуңа да менә омтылыйк шушы илаһи китапны укырга, фикерләргә һәм ятларга. Әле тагын бер фазиләте бар. Коръәнне ятласак, өйрәнсәк, әти-әниләребезгә кыямәт көнендә син шушындый бала тәрбияләдең дип, әти-әниләребезне шатландыра да алачакбыз. Аларга кыямәт көнендә таш киертәчәкләр. Ничек Абу Дауд җыентыгында хадис килә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мен кара Коръәне ва амила бима фиһи албиса waladahu tajan yawm al-qiyamah. Daw'uhu ahsanu min daw' ash-shams fi buyut ad-dunya. كان فيكم فما ظنكم بالذي عمل بهذا." Кемде Коръәнне укыды ди, һәм аның белән дөньяда гамәл кылса ди, әле укып ятлауга җитми икән, аның белән яшәү, гамәл кылу да кирәк икән. Гамәл кылса ди, кыямәт көнендә ди, аның ата-анасына таш киертерләр ди. Һәм шул тажның ди нуры ди, дөнья йортларында кояш утына караганда да нурлырак булыр ди. Ә нәрсә уйлыйсыз ди? Шуның белән гамәл кылган кешегә ни булыр икән ди? Ягъни әти-әнисенә шундый фазиләт, ихтирам булса ди, аны укып, аның белән гамәл кылган кешенең дәрәҗәсе тагын да өстенрәк булыр ди. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям икенче риваятта шулай әйтә: Кем Коръәнне укый ди, иқрауил Коръән ди, фа инна яъти яумал қияма шафиъан ли асхабихи. Бу Муслим җыентыгында килә торган хадистә. Коръәнне укыгыз ди. Кемнәр Коръән укый ди, дөреслектә ди, кыямәт көнендә шушы Коръән укучыларга Коръән ди шәфәгатьче булып киләчәк ди. Раббым, ул мине укыды, аны газаплама. Раббым, дөньяда минем белән гамәл кылды, яшәде, аны җәһәннәм утыннан ерагайт. Нинди фазиләт. Әйткәнемчә, без вакытлыча яшибез. Һәм безгә шушы илаһи китапның шәфәгате кирәк булачак. Безнең гөнаһлар бик күп. Һәм безгә дә менә шушындый саваплар туплап, Аллаһ белән очрашуга әзерләнергә кирәк. Менә шушындый илаһи китап безнең өчен шәфәгатьче булсын өчен аны күбрәк укырга, күбрәк фикерләргә, аның белән яшәргә кирәк. Һәм икенче риваяттә шулай Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Иқрауил Коръән, фа инна Аллаһ тааля ла ю'аззибу калбан ва'я ал-Коръән, ва анна һаза al-Коръән мa'забату Аллаһи тааля, фаман дахала фиһи фахуа аманун, ва ман ахабба al-Коръән фалябшур." ди. Укыгыз Коръән ди, һәм дөреслектә ди, Аллаһ тааля Коръән өйрәнүченең, фикерләүченең, аңлаучының йөрәген азапламас ди. Һәм шиксез ди, бу Коръән ди, Аллаһ Тәгаләнең ди, өстәле ди, һәм кем аңа керде ди, ул ди иминлектә булачак ди.
Кем Коръәнне яратты ди, аңа гашыйк булды ди. Ул ди шатлансын ди Аллаһның рәхмәтенә ирешү белән ди. Нәрсә дигән сүз? Шушындый кеше Коръәнгә гашыйк булса ди, ул иминлектә ди, шатлансын ди ул кеше шундый зур фазиләткә ия булу белән ди. Менә бу бөтен хәдисләрдә инде этәрә Коръәнне өйрәнергә, укырга, фикерләргә, аның белән яшәргә. Һәм шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу муслим җыендыгында килә, әйтте: "Инна Аллаһа ярфау бихазал китаб aqwaman ва ядау бихи ахарин" ди. Дөрестлектә ди Аллаһ Тәгалә бу китап белән халыкларны күтәрә ди, һәм башкаларны ди төшерә ди. Без бит инде бүгенге көндә зарланабыз, шулаймы? Безнең халык бик кимсетелгән хәлдә, бу шушындый артка барабыз. Күп кенә проблемалар бар дип инде, хөрмәт итмиләр анда, сүзгә колак салмыйлар дип. Гел зарланабыз менә. Телебез онытыла дип инде, гореф-гадәтләр онытыла дип, милләт булалар юкка чыгабыз дип. Аннан чыгу юлы бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы Пәйгамбәр саллаллаһу шушы хәдисендә инде нәрсә ди? Шушы китап белән укысак, менә бөтен милләтебез диек, бөтен халкыбыз шушы Коръәнне укыса, өйрәнсә, аның белән гамәл кылса, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Инде шушы китап белән кавымнарны, халыкларны күтәрәм ди. Кем аны өйрәнми ди, аннан баш кичә ди, ерагая ди, тәкәберләнә, гафил була ди, киресенчә төшерәм ди шушы кавымны, шушы халыкны. Шуңа менә безгә бу фикерләргә ризык, омтылыйк өйрәнергә, балаларыбызны өйрәтергә. Һәм бит әле менә без бит көнчеләнергә яратабыз, шулай бит байларга көнлибез без. Кара, нинди яхшы йортта яши, нинди машинада йөри, гел ял итәргә йөри чит ирләргә. Көнчелек бар бит инде. Татар халкына хас инде ул көнчелек, шулаймы? Әмма ләкин менә бу көнли торган әйбер түгел. Әди менә яхшы көнчелек ди, нәрсә көнләргә кирәк? Яхшы көнчелек белән, ак көнчелек белән, кара көнчелек белән түгел, юкка чыксын шушы байлыгы ди. Менә ике ак көнләү ди ярый ди ике төр кешегә ди, шушы Коръән белән бәйле. Бухари җыентында килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Ла хасада илля фи итhnatayn ди. رجل أتاه الله قرآن فهو يقوم به أنا الليل وأنا النهار ورجل أتاه الله مالا فهو ينفقه أنا الليل وأنا النهار ди. Көнчелек кулы ике чиракта гына рөхсәт ителә ди. Ак көнчелек тине Пәйгамбәрсен Коръәнне яттан өйрәнеп, көне төне шушыны укырга, фикерләргә багышлаучы кешегә ди. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә биргән малны ди, көне төне дин юлына таратучы кешегә ди. Ягъни ике кешегә ди менә рәхәтләнеп ак көнче белән көнләргә була. Миңа да шушы гыйлем бирелсә, мин дә шулай укырым, уктырым. Миңа да шуңа хәтле мал бирелсә, мин дә Аллаһ юлында садакалар бирерим, мохтаҗларга ярдәм итәрим, авыл хәлдә калган кешеләрне шушы проблемаларын чишергә ярдәм итәрим. Шундый ак көнчелек булса да, бу рөхсәт ителә. Һәм ярый ди менә шундый көнчелек калганнарын инде ди. Рөхсәт ителгән көнчелек түгел ди. Һәм шулай ук менә бу Коръәндә калып ширләренә шифа ята. Менә шушы әйткәнемчә көнчелек, без көнлибез менә бүгенге көндә байларны, үзебездән югарырак дәрәҗәгә ирешкән, уңышка ирешкән кешеләрне, кайберәүләргә тәкәбберлеккә үзләрен яхшырак, өстенрәк саныйлар. Кайберәүләр Аллаһка тәвәккәлләсе урынына акчага тәвәккәлли башлый. Ягъни калбыбызда менә шушындый рухи факирлек бар. Ул байлыкта яши, әмма һаман ул факир тыела. Һаман аңа җитми, рәхмәтсез, шөкерсез. Менә барлык шушы ширләрне давалар өчен, аны бит дару ичеп кына, укол кадап кына давалап булмый. Ул бит теге тән ягыннан авырту түгел, теге йөрәк авырта икән физик яктан. Аны дару ичеп укол кадап әзрәк тынычландырып була. Һәм ләкин менә бу күңелдә булган ширләр калып шире диләр инде, калып белән бәйле. Чөнки кешенең калыбы пак икән, ул кешене көнләми дә, ялганламый да,
күңеле чиста, пак, һәр вакытта Аллаһка тәвәккәл, Аллаһтан өмид итеп, бер кешегә дә зыян салмыйчы, начарлык теләмичә яши. Әгәр дә аның калбе сәламәт түгел икән, ул калганнарны көнли, калганнарга проблема ясамакчы була, таяк тыкмакчы була, пычрата, ялган тарата. Менә шушы калепне давалауның иң хәерле уколы, даруы ди, ул Кур'ан укып, аятлары белән фикерләп, нәфесне җиңеп тормышка ашыру ди. Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсендә әйтә: "Ва нуназзилу минал Кур'ани ма хуа шифаa'у ва рахмату лил муъминин" ди. Без ди Кур'анны иңдердек ди. Шушы Аллаһка иман китергән мөэминнәр өчен шифа һәм рәхмәт буларак ди. Әмма ләкин имансыз, Аллаһка ышанмыйчы, яки ышанам дип тә гамәл кылмыйчы, икейүзләнеп йөргән кешеләргә ди, шушы зөлемлек кылучыларга ди, хәсрәт өчен генә ди. Вала язиду залимина илля хасара ди. Шушы Кур'анда әгәр дә зөлем кылучы әхилләргә ди, киресенчә хәсрәт кенә китерә ди. Шуңа да менә без шушы калеп ширләренә шифа табасыбыз килсә, безгә шушы Кур'анны укырга, фикерләргә, өйрәнергә, мәгънәләренә төшенергә һәм ахыр чиктә инде гамәл дә кылырга кирәк. Һәм менә һичшиксез Кур'анны гарәпчә укырга, өйрәнергә, кагыйдәләрен белергә кирәк. Әйттек, һәрбер укыган әҗр, һәрбер хәреф өчен 10 әҗр савап языла дидек. Шуңа күрә йөрик мәдрәсәләргә, мәчетләргә, интернеттан өйрәник, хәрефне танырга. Бу безнең өчен әҗр савап тупларга ярдәм итә. Икенчесе фикерлек. Фикерләргә ярдәм итә нәрсә? Тәрҗемәләр уку. Татарчама, русчама укыйк. Бер бит укыдык икән, укыйк аның тәрҗемәсен. Ике бит укыдык икән, әҗр савап тупладык икән, укыйк тәрҗемәсен. Чөнки фикерләү дә шарт булып тора Кур'анны укыганнан соң. Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә әйтә: "Афала ятадаббаруна ал-Кур'ан" ди. Сез ди Кур'ан белән ди укып, вагазлана, фикерли белмисезме әллә ди. Әгәр дә шушы Кур'ан ди Аллаһтан башка бүтән нәрсәдән ингән булса ди, бүтән нәрсәдән булса ди, сез бик күп хилафәтләр, ягъни туры килмәгән, тәңгәл килмәгән нәрсәләр табыр идегез ди. Ләкин Аллаһтан иңгәргә шуңа идеал китап бөтен нәрсәдә инде туры килә, идеал рәвештә. Һәм шулай Мухаммад сүрәсенең 24-нче аятында әйтә: "Афала ятадаббаруна ал-Кур'ана ам аля кулубин aqfaluha" ди. Сез ди Кур'ан белән фикерли, уйлый белмисезме әллә ди? Яки сезнең калепләрегездә йозакмы әллә ди? Әгәр дә кеше укый, фикерләми икән, димәк, уйланырга кирәк. Калебебездә Аллаһ Тәгалә йозак элеп куйды микән әллә ди? Чөнки бит кеше уйламый, фикерләми икән. Димәк бит Аллаһ Тәгалә калебен моның русча әйтсәк напечатал, бикләп куйган. Ә кеше әгәр дә уйлый, фикерләнә икән, хаклыкны табасы килә, үзе үстендә эшли икән, шатланырга кирәк. Аллаһ Тәгалә инде моңа шушындый тауфик биргән. Сад сүрәсенең 20-нче аятында да, 29-нчы аятында да әйтә: "Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиятадаббару аятихи ва лиятадhakkaru улул албаб" ди. Без ди шушы китапны ди иңдердек ди сиңа ди. Мубарак китапны ди, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә инде. Аның белән укып, фикерләү, уйланыр һәм алда булган кавемнәрдән гыйбрәт алыр өчен ди. Чөнки Кур'анда бик күп гыйбрәтле хикаялар, төрле кыссалар, пәйгамбәрләр, төрле кавемнәр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без сиңа ди шушыны уйлар өчен, фикерләр өчен, гыйбрәт алыр өчен иңдердек" ди. Шуңа күрә коры хәреф кенә өйрәнү җитми әле. Кызганыч, әлхәмдүлилләh, кайбер кеше мәчеткә, мәдрәсәгә йөри, өйрәнә, әмма ләкин аның мәгънәсенә төшенергә тырышмый. Бу шулай бик зур кимчелек. Бу әле тулысынча Кур'ан белән яшәүгә керми. Чөнки Кур'анның 3 максат белән инде. Беренчесе ул
Гыйбадәт кылу булса, шушы укып, намазда укыйбыз Куръанны. Һәрбер хәреф өчен 10 әҗр савап алабыз. Икенчесе менә әле китерелгән, сөйләнгән аятлар, фикерләү, уйлану, мәгънәләренә төшенү. Һәм өченчесе инде укыганнан соң, аңлаганнан соң аның белән яшәү, гамәлгә ашыру. Менә шушы 3 максат үтәлгәндә генә без Куръанның хакын үтәгән булабыз һәм кыямәт көнендә безнең өчен шәфаәт кылган була. Шәфаәт кылачак һәм ата-аналарыбызга шушы таш киертеләчәк. Менә шушы 3 максат үтәлгәндә генә менә барлык китергән шушы аят, хәдисләр белән гамәл кылып яшәгән булабыз. Шуңа күрә менә бу бездә булган кимчелекләрне бетерик. Йөрибез икән, өйрәнәбез икән, без тырышыйк дөрес итеп хәрефләрне әйтергә, укырга һәм тырышыйк мәгънәләренә төшенергә, уйланырга, фикерләргә. Гадәттә менә мәчеттә, мәдрәсәдә сөйли башлыйсың, дөрес итеп укырга өйрәтәсең дә, ятлатасың да һәм тәфсирен кыла башлыйсың. Менә бу аят шуның турында, Аллаһ та шуны эшләргә чакыра, шуннан тыя. Иде хәзрәт җитте инде, яңаны укыйк инде диләр. Бу кызганыч, бик зур хәсрәткә алып бара торган сүзләр бу. Куръанны уку гына әле җитми. Менә аятта әйткәнчә, уйлану, фикерләү дә кирәк. Чөнки уйлау, фикерләү булмаса, мәгънәсенә төшенү булмаса, гамәл кылып булмаячак. Шуңа да уяу булыйк, укыган һәрбер аятның мәгънәсен ачып карыйк, тәрҗемәсен. Аллаһ Тәгалә нәрсәгә өнди, нәрсәдән тыя, нинди вакыйгадан гыйбрәт алырга куша. Шуңа да шушы барлык әйтелгән хәдисләр, аятлар белән гамәл кылыр өчен безгә шушы 3 максатны үзебезгә җыеп яшәргә кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә безгә һидаят, тәүфиклар бирсен иде инде. Шушы Куръан белән укырга, мәгънәләренә төшенергә, фикерләргә һәм аның белән инде бу дөньяда гамәл кылып яшәргә, ахыр чиктә ата-аналарыбызга таш киертүчеләрдән булсаныйк, үзебез дә Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, савапларны туплап, шушы каберләргә кирип яткач та шатланып ятучылардан булсак иде, әлхәмдүлилләһ, шушы дөньяда Аллаһ та тәүфик бирде, күп изгелек кылганмын дип. Һәм Аллаһ Тәгаләнең газабына ирешмичә, киресенчә аның рәхмәтенә генә ирешеп, Фирдәүс җәннәтләренә кирергә насыйп әйләсен иде. Шуңа күрә йөрик, өйрәник, фикерлик һәм гамәл кылыйк. Менә бүгенге көндә булган форсатларны кулдан ычкындырмыйк. Әлхәмдүлилләһ, мәчет, мәдрәсәләр бар, килик, укыйк, өйрәник. Анда йөрергә мөмкинчелек булмаса, интернеттан карап булса да, үз өстебездә эшлик, өйрәник. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.